тапшыруның алдагы кытлау сәлеме Неверкино районы Мансуровка авылында туып үскән. Бүгенге көндә Самара шәһәрендә гомер кичерүче милләттәшебез Сафиуллина Рәсимә Марденовнага юллыйбыз. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны улы Талип, килене Мәрьям, оныклары Амира, Җәмилә һәм Шамил кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең газиз кешебез 1959 елның 14 гыйнварында бәхетебез булып дөньяга аваз салган. Хөрмәт итәр өчен әниләрне 2 гомер җитмәс иде ул. Иң кадерле, газиз кешебез син. Бүген әйтер сүзебез бары шул. Әниләр алдында һәрбер бала соңгы сулышына кадәр бурычлы булып кала. Әниләр аяк астында җәннәт дип бушка әйтмиләрдер. Чөнки иң олуг затларны гына шулай тасвирлап була. Әнкәебез безнең күз нурым. Ел сайын синең гүзәл туган көнең безнең өчен олы бәйрәм. Җаннарны җылытып, киңәшләреңне биреп, безне дугаңнан аермыйча, авыр чакта ярдәм итеп, шатлыкларыбызга сөенеп, безнең өчен көннәрен дә, төннәрен дә йокламаган кеше син. Рәхмәт җаныкаебыз булганың өчен, безне балам дип, иркәләп, сөеп яратканың өчен. Оныкларыңа син иң кадерле ягымлы әбекәй. Алар сине бик нык яраталар. Туган көнең әни, алып килсен бары сәламәтлек, шатлыклар. Безгә биргән йөрәк җылыларың изгилекләр булып кайтсыннар. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур. Рәхмәтле без сиңа гомергә. Күз нурыңны бирдең безнең өчен. Йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карап. Безнең өчен бәхет син булгач. Изгелекнең саф өлгесе булып, син торасың әни тормышта. Әни диеп дәшәр кешең булгач, рәхмәтле без шушы язмышка. Рәхмәт әни тормыш бирүеңә, төн йокыларыңны бүлүеңә, безгә нык канатлар куюыңа, ышанычлы кеше булуыңа. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур. Рәхмәтле без сиңа гомергә. Чәчләреңне әни шал басса да, күңелең көр, һаман яшәле. Җаның тыныч, тәнең таза булсын, кайгы хәсрәт күрми яшәле. Яшигәле әни бирешмичә, баш имичә кырыс җилләргә. Яшә җирдә матур гөлләр булып, терәк булып безнең иңнәргә. Рәхмәтеннән Ходай ташламасын, кунагы бул якты дөньяның. Озак яшә, утын сүндермичә, балаларың үскән ояның. Хөрмәтле Рәсимә Марденовна, туган көнегез котлы булсын. Алдагы җыр балаларыгыз бүләге булып яңгырый. Кабул итеп алыгыз.
Ялкынымның туган көне бүген, ул бәхетле рәхәт яшәсен.